Хәерле иртә, мөхтәрәм милләттәшләр. Тапшыруны башлап, экраннар алдына Зур Чиркли авылында гомер кичерүче хөрмәтле якташыбыз Нугайбеков Хасан Айса улын чакырып алабыз. Бүген 10 апрель көнне ул үзенең матур 60 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Әлеге күркәм гомер бәйрәме белән аны ихластан тормыш иптәше Сара, кызлары Мәрьям, кияве Хасан, балалары Райля, Азалия, Абдулрахим, кызы Эльмира, кияве Руслан, балалары Айрат һәм Камил кытлыйлар. Минем бөркеттәй көчле булган, ылы таудай ышанычлы яраткан тормыш иптәшем. Кадерле ирем, 6 балалы гаиләдә 4нче ул булып туган. Башлап мәктәп, аннары Саратов шәһәрендә хәрби хезмәтен намуслы үтәп кайткан. Николаевканың АТП оешмасында озак еллар машина йөртүче булып хезмәт иткән. 5 малай һәм 1 кыз үстергән әти-әниләре алдында бүген үз ирем өчен баш иеп рәхмәт укыр идем. Күрше Зур Троев авылыннан бу гаиләгә кияүгә чыгуыма да 39 ел тулды. Шул дәвердә гаиләм минем өчен иң кыйммәтле, иң олы байлыгыма әверелде. Кадерле ирем мине бәхетле хатын итеп, бала-оныклар шатлыгы таттырга мөмкинлек бирде. Бүгенге көндә кадәр без илфәт мәхәббәттә, бер-беребезне хөрмәт итеп яшәп киләбез. Алда да Раббым, безне шушы изге хисләрдән айырмасаң иде. Ялгыз канат кагырга һич кенә язмасын иде безгә. Гомер буе рәхмәт әйтеп яшим, язмышыма сине биргәнгә. Насыйп итсен Аллаһ бергәлекне гомер кышларына кергәндә. Санама син узган елларыңны, картаерга сәбәп эзләмә. Салса салсын гомер мизгелләре җыерчыгын якты йөзеңә. Яшьлек кенә түгел, гомер үтә. Тик шулай да әле ашыкма. 100гә кадәр яшәп, 100гә кадәр гашыйк булып яшә тормышка. Сөекле кешем минем, кояшта озын гомер телим сиңа. Куанычлар гел янәшәңдә булсын. Кайгы хәсрәт күрми, шатлыкта һәм бәхеттә генә яшәргә насыйп булсын иде. Син бәхетле булсаң, мин бәхетле. Син булганда якты көннәрем. Туган көнең белән җаным сине котлап, исәнлек, саулык сиңа теләрмен. Кадерле әтиебез, яраткан бабакаебыз. Без дә әниебезнең матур теләкләренә кушылып, сине ихластан юбилеең белән котлыйбыз. Син олы хәрефтән әти безнең өчен. Гомердә дә ардым димәдең. Эштән кайткач та безнең белән уйнарга тырыштың. Бүген туган көнеңдә әниебез белән тигез гомер кичереп, алда картлык көннәрегезне безнең бәхеткә күмелеп яшәргә насыйп булсын дип телибез. Изге теләк, җылы сүздән башка таба алмыйбыз олы бүләкне. Безнең өчен бик тә кадерле син, бик тә якын, бик тә кирәкле. Рәхмәт әти, син булганга тормышыбыз күгендә. Терәк булдың син һәр вакыт, кирәклесең бүген дә. Безнең өчен мәңге кадерле син, бик тә якын, бик тә кирәкле. Якты караш, җылы сүздән башка таба алмыйбыз олы бүләкне. Олы синең биргән киңәшең, туры синең әйткән сүзләрең, шатлык, сөенештән генә торсын, син үтәсе гомер көзләрең. Әти, гомереңдә һәр чак безгә үрнәк булып яшәдең. Безнең өчен олы бәхет бит ул, сәламәт һәм имин яшәвең. Кадерле Хасан Айсеевич, чын күңелдән бар изге теләкләргә дә кушылып, олы юбилеегыз белән котлыйбыз һәм якыннарыгыз сайлаган матур җырны бүләк итеп тапшырабыз. Barşabız, birgələşib
yashaylik, sevgi birga